Ул язучы, тәнкыйтьче, әдәбият галиме, журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе. Әмма шушы мактаулы исемнәр арасында аның өчен иң кадерлесе, мөгаен, Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты булудыр. Бар гомерен Җәлил һәм Җәлилчеләрнең намуслы исемнәрен халыкка кайтаруга көч куйды ул. Әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге герое Рафаэль Мостафин. Рафаэль Әхмәт улы Мостафин 1931 елның 14 майында Татарстанның Баулы шәһәрендә туа. 1949-54 елларда урта мәктәпне тәмамлый. Казан университетының тарих-филология факультетында югары белем ала. Баулы урта мәктәбендә укытучы, Баулы район ВЛКСМ комитетында секретарь, Воткинск шәһәр район газетасы редакциясендә бүлек мөдире булып эшли. 1957-60 елларда аспирантурада укый. Литература и жизнь газетасының Идел буе төбәкләрендәге махсус хәбәрчесе. 1961-63 елларда Казан телестудиясендә әдәбият сәнгать тапшырулары бүлегенең баш мөхәррире. 1963-68 елларда Татарстан язучылар берлеге идарәсенең җаваплы секретаре, Казан утлары журналының, 1991-97 елларда Татарстан журналының баш мөхәррире булып эшли. 1959 елдан укытучылык вазифаларын алып бара. 1971 елда филология фәннәре кандидаты дигән гыйльми дәрәҗәгә ия була. 1976 елда Муса Җәлил исемендәге премиягә, 1981 елда почет билгесе орденына, 1985 елда Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән исемгә лаек була. 2006 елда Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе белән бүләкләнә. Рафаэль абый төс кыяфәт белән дә, холкы белән дә зыялы, интеллигент кеше иде. Затлылык күрәсең, нәселдән үк килә торгандыр. Рауил Фәйзуллин. Ничек кенә булмасын, мин үземне исемле иттем. Меңнәрчә кешеләр мине китапларым һәм мәкаләләрем буенча Рафаэль Мостафин буларак белә. Әтием Әхмәт сәнгатьне яраткан, улының рәссам булуын теләп, мине итальян дахи исеме белән атаган. Рафаэль Мостафин истәлекләреннән. Рафаэль Мостафин кадровый офицер, Михаил Фрунзе исемендәге Кызыл армия академиясын тәмамлаган, сугыш чорында полк командиры, дивизия штабы начальнигы вазифасында хезмәт күрсәткән Әхмәт Төхвәтулла улы гаиләсендә дөньяга аваз сала. Рафаэльгә 10 яшь булганда сугыш башлана. Әтисе сугышның беренче көннән үк сафта. Сугыш афәтен Рафаэль Ленинград шәһәрендә татый. Балаларны шәһәрдән чыгару өчен эшелоннарга төяләр. Рафаэль әнисеннән калмас өчен 3 тапкыр кача. Бәхетләренә каршы командир составындагы гаиләләрне эвакуацияләргә дигән игълан чыга. Һәм Рафаэль әнисе белән Оренбург өлкәсенә, бабасы авылына юл тота. Анда Рафаэльнең сеңлесе Светлана дөньяга аваз сала. 1943 елны Ленинград янындагы сугышларда штаб машинасына турыдан-туры авиабомба эләгеп, Әхмәт Мостафин халак булган дигән хат килеп төшә. Ленинград Рафаэльгә белемнең нигезен салып калдыра. Анда ул рус мәктәбендә укый. Ә инде бабасының туган якларында 25 чакрым җәяү йөреп, татар мәктәбендә белем ала. Аны алтын медальгә тәмамлап, Казан университетының тарих-филология факультетына укырга керә. Баулы шәһәрендә укытучы булып эшләп ала. Аспирантура тәмамлый. 1967 елның август айында партия өлкә комитеты мине, ул вакытта әле яшь тәнкыйтьчене, авылга, колхозчыларга татар совет әдәбиятының 50 еллык данлыклы юлы турында лекцияләр сөйләргә җибәрде. Эш күп, вакытым юк дип карышып та карадым, тыңлаучы булмады. Ул елларда тәртип бик каты иде. Обком райкомга, райком колхоз парторгына шалтырата, оештырыгыз һәм вәссәлам. Ярый. Авылга килеп төшәсең. Парторг башын кашый. Нишләргә? Мәктәптә әле яңа уку елы башланмаган. Кырда кызу урак өсте, ут капкан төсле чабалар. Кайда ул лекцияләр? Шуннан тота да фермага алып бара. Яп-яш терлек караучы кызлар, сыер савучылар кызыл пычмакка җыелалар. Яңа кешене күргәчтән
елмайышып алар, кырын-кырын карап та куялар. Шуннан лекция бетүгә парторг сораулар бирергә кыстый башлый. Ягез әле, ягез кызлар, кемдән инде сораулар бар? Ягез активрак булыгыз. Бирегез инде сорауларыгызны. Кызлар үзара пышылдашалар, пырых-пырых көлеп тә алалар, әмма сорау бирергә кыймыйлар. Парторг исә һаман да активлык таләп итә. Кызлар, ягез инде, ягез. Кемдән инде сораулар бар? Ниһаять, шуннан соң берсе арадан иң кыюы телгә килә. Миндә бер сорау бар инде ул барында. Я, дип сөенә парторг. Я, бирегез инде тизрәк сорауыгызны. Лектравый. Сез үзегез семьялы кешеме соң? Казан телестудиясында әдәбият сәнгать тапшырулары бүлегенең баш мөхәррире. Казан утлары Татарстан журналларында шулай ук В одном из стихотворений моабитского цикла Муса Джалиль писал: «Кучно ударит в дно хрусталя алой струной струя». Когда я читаю эти строки, меня каждый раз удивляет, как мог Джалиль в промозглые сырые дни декабря в тюремной камере предчувствовать, что победа будет именно в мае. Ведь это стихотворение называется «После войны», это стихотворение посвящено Дню Победы. Видимо, каким-то обостренным поэтическим чутьем Джалиль предчувствовал, что именно в мае, в месяц весны, в месяц первомайских алых полотнищ, в месяц любимой зелени им, в месяц вот такой поэтический и будет победа. И вот накануне праздника, Дня Победы, по традиции собираются те самые друзья, о встрече с которыми мечтал Джалиль, но встретиться с которыми не довелось. И вот в этой квартире, где когда-то жил Муса Джалиль, где он работал, где жил, собрались его ближайшие друзья. Вот здесь у нас Галия Кайбицкая, первая исполнительница роли Алтынчеч в опере Жиганова «Алтынчеч» по либретто Мусы Джалиля. Здесь Фахри Насретдинов, певец, один из ближайших друзей, которых называли вот он, затем Джавдат Файзи, Муса Джалиль называли «Не разлей вода», ближайшие друзья Джалиля. Здесь Мунира Булатова, певица, человек, которому Муса Джалиль дал рекомендацию в партию, вечера проводил ее. Ахмед Исхак, ну, это не только коллега Мусы Джалиля по Перу, не только поэт, который знал Джалиля с 30-х годов. Один из самых таких ближайших друзей, который не раз был в этой квартире, вот за этим столом сидел, играл с Джалилем этими самыми шахматами, которые лежат перед нами. 1971 елда Муса Джалилнең «Моабит чоры тормышы һәм иҗаты» дигән темага диссертация яклап, филология фәннәре кандидаты дигән гыйльми дәрәҗә ала. Бу Рафаэль Мустафинның үзе һәм барлык татар халкы өчен мөһим булачак, саллы, эзләнүле, нәтиҗәле иҗатның башлангычы була. Җәмәгатьчелек Рафаэль Мустафин исемен тәнкыйтьче һәм язучы буларак ишетә башлый. Бер вакытны укытучы апабыз әдәбият буенча килеп керде дә мәктәпкә. Безгә әйтә: "Без Муса Джалилне артык өйрәнмибез. Ул хыянәтче булган, иленә хыянәт иткән. Аның рәсемен сызыгыз, икенче дәрескә күчәбез" дип әйтте инде. Ну, беләсезме, бала чага бит ул шундый куандылар гына, безгә әзрәк укырга булыр дип инде. Ә минем күңелем бик тырналып китте шуннан. Ни өчен дигәндә, мин үзем ул вакытта тора идем Оренбур өлкәсенең Шарлык районында, Яңа Муса авылында. Ул Муса Джалиль туган авылдан 20 генә чакрым Мусаф авылыннан. Һәм безнең күршедә генә аны укыткан укытучы Габдулла абый тора иде. Без аны Габдулла хәлфә дип йөртә идек инде, хәлфә абый дип йөртә идек инде. Менә ул безгә Муса турында бик күп сөйләгән иде. Балаларны җыя иде дә, менә Муса 1 ел эчендә башлангыч мәктәпне бетерде дип сөйли иде. Муса Джалиль турында ул әйтеп бик сыкланып, яратып сөйли иде. Мин Джалилнең хыянәтче булуына һич ничектә ышана да, ничектер башыма да сыдыра алмадым. Шуннан соң мәктәпне бетергәч, Казанга килдем. Казанда Гази Кашафны очраттым. Гази абыйның Муса Джалилнең якын дусты икәнен белә идем инде.
Мин әйтәм, Гази абый, менә шулай, менә шундый Җәлил турында ямьсез хәбәрләр йөри. Юк, ди, мин аны бик яхшы беләм. Ул ди искиткечтә иленә, халкына бирелгән кеше иде. Ул хыянатчы була алмый. Мен әйтәм, ничек ачыкларга иде. Соң әйтә бергәләшеп эзлибез ди. Мин әле студент, мин әле малай гына дияргә була инде. Миңа Урта Азиягә барырга туры килде, Литвага барырга туры килде, Белоруссиягә барырга туры килде. Кешеләрне чыратасың, сорашасың. Ул үзе белгәнне сөйли дә, менә фәлән кеше фәлән җирдә яшәүче, тагы да күбрәк белергә тиеш дип әйтә. Менә шулай итеп бер артлы ләгеп мин инде бу эшкә кирип киттем. Беренче китабымны без шул Гази абый белән бергәләшеп чыгардык. Икебез авторлар буларак чыгардык инде. Шуннан соң инде мин инде менә бу эшне елдан ел дәвам иттем. Рафаэль Мустафин Муса Җәлилнең тормышын һәм иҗатын өйрәнү буенча тарихи гыйльми тикшеренүләр алып бара башлый. Архив киштәләрендә казына, төрле кешеләр белән бәйләнешкә керә, Җәлил һәм җәлилчеләрнең сугыш чоры тормышын җентекләп өйрәнә. Илебезнең төрле почмакларында иҗади командировкаларда булып кайта. Хәтта Җәлил эзләре буйлап Волхов сазлыклары аша җәяүләп Бер үзем Берлин урамнары буенча барам. Мин монда беркемне дә белмим. Мине дә белүче юк. Ничектер күңелсез булып китте. Шит җир, ят кешеләр. Узып баручы һәрбер немецның йөзенә текәлеп карыйм. Бәлки Мусаны яки минем әтиемне шушы кеше атып үтергәндер. Соңгы вакытта табылган иң кызыклы яңа документ ул Җәлилне һәм аның иптәшләрен ни өчен җәзалаганы турындагы документ. Турыдан-туры әйтелгән, алар фашизмга каршы көрәшкәннәр, яшерен оешма төзегәннәр һәм үзләренең илләренә турыклы булып калганнар. Менә бу немец тарафыннан язылган документ табылу инде Җәлил турында бернинди шик калдырмады һәм менә бу документ табылуы минемчә иң зур яңалык соңгы вакытта. 1945 елның апрель азагында Берлинны штурмлаучы совет солдатлары Майбит төрмәсе ишек алдында Җәлилнең үлем алдыннан язып калдырган язмасын табып ала. Һәм Мәскәүгә СССР язучылар берлеге җитәкчесе Александр Фадеевка җибәрә. Әмма бу язманың серле һәм туманлы язмышы хакында бик азлар белә булыр. Өстәвенә әлеге язма инде сакланмаган һәм эчтәлеге дә безгә аны укыган кешеләрнең якынча сөйләве буенча гына мәгълүм. Ул мондыйрак. Мин күренекле татар язучысы Муса Җәлил. Тоткын буларак Майбит төрмәсенә ябылдым. Мине сәяси яктан гаепләделәр һәм мөгаен тиздән атарлар. Әгәр бу язманы берәр урыс кешесе табып алса, Мәскәүдәге язучы иптәшләремә сәламымны тапшырсын иде.
Берничә елдан соң бу язма белән танышырга теләп, мин дә Мәскәүгә язучылар берлегенә бардым. Әмма ни гаҗәп, Җәлил язмасы юкка чыккан булып чыкты. Делосы саклана, әмма әлеге язма юк. Кая киткән? Беркем дә берни аңлата алмады. Җиңүнең 60 еллыгы алдыннан Мәскәүле Леонид Крель 1956 елда ук вафат булган әтисе Пинхас Крель архивын Холокост фондына тапшырган икән. Бу архивның иң кыйммәтле өлешен Моабит төрмәсендә табып алынган урысча китапларның битләрендә язылган әсирләрнең хатлары тәшкил итә. Пинхас Крель 1945 елның апрелендә Моабит төрмәсен азат итүдә катнаша. Моабит төрмәсенең ишек алдында ял итәргә туктауларын улына сөйли ул. Шунда ул яртылаш янган китапларга һәм кагазьләргә игътибар итә. Аларны караганда ул кайберләренең читләрендә һәм чиста битләрендә карандаш белән язылган хатларны күреп ала. Муса Җәлил хатына юллаган. Аны ул үзе белән ала һәм демобилизацияләнгәннән соң 1945 елның июлендә күрсәтелгән адресы буенча җибәрә. Без биредә Александр Фадеев хаты белән күпмедер каршылык күрәбез. Пинхас Крель кагазьләре арасында Җәлилнең соңгы хаты әлбәттә юк, ләкин аның сугыш елларындагы куен дәфтәрендә түбәндәге язма сакланган. Моабит төрмәсе. Жазалап үтерелгән тоткыннарның кул язмалары табылды. Җәлилов Муса Җәлил күренекле татар язучысы. 12 сентябрь 1943 ел. Соңыннан кыйгачлап былай дип язып куйган. Казанга җибәрелде. Бу соңгы язу уйларымны бераз чуалтты. Әгәр дә Пинхас Крель китап битен Казанга юллаган икән, ничек соң ул Мәскәүгә Фадеев кулына килеп эләккән? Әнә шулай. Эстәбарның эше табышлар һәм шикләнүләр белән үрелеп бара. Мин аның Моабит дәфтәрләрен укып, аның кем икәнлегенә чын күңелдән ышандым, һәм монда инде минемчә шик буларак түгел. Архивларга кереп, һәм чыннан да килеп чыкты яңа документлар, аның батырлыгын күрсәтә торган, ихлас күңелдән аның иленә бирелгәнлеген, патриот икәнлеген. Ләкин менә аеруча тетрәндерде мине Җәлилчеләрне допрос вакытында катнашкан тәрҗемәче белән очрашу Германиядә. Ул Фридрих Биддер дигән немец, русча белә, шуңа күрә тәрҗемәче чакырганнар. Таза гына, озын гына, әлегә хәтле теге военный аның теге выправка диләр инде, теге ул 90 яшьләренә җитеп килә иде. Шул сөйләде теге допрослар вакытында, китереп сугалар ди. Теге итеп үзенекен әйтеп бара ди. Менә шундагы теге моментлар ничек шанмыйсың. Төрмәләргә йөреп чыктым. Моабит төрмәсеннән башлап, Тегел төрмәсе, Плецензей төрмәсе. Менә камерлар, таш капчык, цемент урындык, цемент стәл, бәләкәй генә тәрәзә өстә. Һәм шунда кирип чыгу белән әле 5 минутка гына кирип чыгасың, шунда да әле инде ширканчык тәндә үтә инде. Ничек монда ышанмыйсың? Менә ничек ышанмыйсың? Менә кеше шулар аша үтеп, шундый шигырьләр язылган. Җәлилне, җәлилчеләрне аклап бик күп фактлар китерә алыр иде Рафаэль Мустафин. Ләкин бүгенге көндә без аларны бары тик китаплар аша гына укып белә алабыз. Рафаэль Мустафин дистәләгән хәзинә калдырып китә безгә. Шул материаллар нигезендә язучының рус һәм татар телләрендә «По следам поэта-героя», «Өзелгән җыр эзеннән», «Муса Җәлил», «Жизнь как песня», Җәлилчеләр кебек монографик китаплары һәм Муса Җәлил турында балаларга атап язылган «Кечкенә Муса турында хикәяләр», «Красная ромашка» дигән җыентыклары басылып чыккан. Университетта укыган чагында Рафаэль Мустафин Аяз Гыляҗев, Гури Тавлиннар белән аралаша. Бу күренекле шәхесләрнең икесе дә репрессия тегермәненә эләгә. Ни кызганыч, ул заман өчен хас күренеш. Кеше бер төн эчендә эргәндә юкка чыга. Заманалар тынычлангач, Рафаэль Мустафин КГБ архивына керергә рөхсәт кәгазе ала. Күп кенә язучыларның документларына тап була. Шунда мин ул чорның явызлыгына, кешеләрнең кансызлыгына, системаның мәгънәсезлегенә инандым. Җәзалау, кыйнау, нахак бәләләр безнең әдәбиятның фаҗигасын аңладым дип искә ала Рафаэль Мустафин. Еллар буе җыйган мәгълүматларын эзләнү тикшеренүләр нәтиҗәсен ул «Репрессияләнгән татар әдипләре» дигән китабында бастырып чыгара.
Ул китапта без күп кенә татар әдипләренең аяныч язмышы белән тирәннәнрәк таныша алабыз. Сталин чорында әсирлек эләктеме, демәк ул дошман дип карадылар. Һәм андыйларны уйлап та тормыйча, я атарга, я 25 ел чәпеп лагерьгә заталар иде. Шунда алар чиреп, таралып өлеп бетәләр иде инде. Югыйсә безнең татар халкы үзен батырларча тоткан. Немецлар ничектер әз генә булса да хезмәт иткән халыкларны берәр кешеләр булса, Сталин заманында сөргенгә җибәрде. Ингушлар, чеченнар, калмыклар, Крым татарлары. Әгәр дә Җәлил оешмасы булмаса, Җәлил Курмаш оешмасын дип әйтегенде, чөнки җитәкчесенең Курмаш булган. Әгәр дә оешма оештырмаса, бәлки татар халкында шундый ук язмыш көткән булыр иде. Менә аларның баш күтәрүе, немецларга каршы көрәшүе үз халыкларын да саклап калырга ярдәм итте. Язучының йөрәгендә иярләнгән ат ятар диләр бит. Дөрес, әлбәттә. Ә каләм иясенең йөгәне барыбер аны үз иткән халык кулында. Әхәт Гаффар. Мин китапны яратуга түгел, табынам китапка. Минем өчен менә язучы өчен китап чыгу ул үзенә күрә бер туй шикелле, бәйрәм шикелле. Пушкин бит үләр алдыннан әйтсәңгә сүзләренең «Прощайте, друзья мои, книги» дип китаплары белән саубулашкан. Менә шуңа күрә бүгенге көндә китапның дәрәҗәсе төшү, китапка игътибар кимү минем өчен бик авыр кичерәм мин аны. Шуңа күрә мин шулай әйтәм, китап ул мәңге яшәде һәм мәңге яшәр дип. Исемнәренә тап төшкән татар ирләрен аклап, аларның җисемнәрен саклап яшәде. Рәссам кебек аларны яңадан ясады. Бүген әдәби хәзинә тапшыруы Рафаэль Мустафин исемле язучының үз сурәтен булдырырга тырышты. Безнеңчә ул ватанпәрвәрлек һәм батырлык рәсеме.